Исәнмесез, сіз Яңа ғасыр каналында одымлар тапшыруын қарайсыз. Bu атнаның татар дүниясы Татарстан халқы үшін мөһим вакыйга, күренеш үзгәрешләре турында алдағы ярты сәгатьтә. Милләттәшләр очрашкан җирдә уңышлар, Biz sizga tayanabız. һәм үкенечләр. Üç balam, men аларга әдәби тел бирә алмадым, бик үкенәм аларга. Без нинди идек, нинди булдык. Күп эшләнгән, дөрес эшләнгән. Татарстанның 2 районында сөт җыю бәясе 10 сумга аерыла аламы? Сөт елгалары кем кесәсенә ага һәм монополиягә каршы хезмәт кемнәрнең ишеген шакыячак? Башта 26 булды, аннары 22-гә бәреп төшерделәр. Читтә битеп барган авылны күтәргән татарлар. Үзебездә ни өчен шулай булдыра алмыйбыз? Внимание җитмәй подведомственные организацияларга. Шул ук туризм. Ну, туризм казан белән генә бетмәй бит инде. Сәләт дөньясы. Ничек итеп татарда татарлыкны уяталар? Шымыхиткә чумгач, иркенләп сөйләшәсең, берсеннән дә курыкмыйча сөйләшәсең. Bu atnada biz Tatar dünyası için yıl vakıgası, bütün dünya Tatar Kongresi sıyızdı şahitleri bulduk. Ol Kongresinin 30 yıllık юбилейі оңайынан uzdırılığı, 2017 yılғы til meseleleri kotlaulanğandan soң birincisi buluğu, Milli Şuranın яңа составы сайлануы белән дә әһәмиятле. Президент Рөстәм Миңнеханов глобализация чорында үзебезне ничек сакларга кирәклеген беләбез. Тел, гаилә, дин мәчетләребез дип эш асылларының үзгәрешсез калуын әйтте. Конгресс 1992 елда Минтимер Шәймиев указы белән беренче тапкыр җыелган иде. Беренче президент бу атнадагы очрашуда белдергәнчә, беренче курултайда татарның милләт буларак исәнлегенә инанган идек. Киләчәктә дә йөзебезне саклап калырга кирәк булачак диде. Россия президенты Владимир Путин үз телеграммасында бөтен дөнья татар конгрессының туган телен саклау, татар халкының борынгы һәм бик бай мәдәниятен саклау юнәлешендә зур эш алып баруын, яшьләрне традицияләрне саклауга җәлеп итүен әйтә. Сабантуйга милли үзенчәлекләрне кайтару, катнаш никахларның милли үзаңны юкка чыгаруы, татар шәхесләрнең хезмәтен төбәкләрдә дә күтәрү һәм билгеләү. Курултайның 4 көнендә яңгыраган тәкъдимнәрне бер репортажга сыйдырып булмас, әмма Гөлназ Сайфетдинова ялкынлы чыгышлардан өземтәләрне барлады. Estoniyadan 3 kişi kildik, lakin de Finlandiya'dan kimde kilmegenge kongres karar kıldı, mini Finlandiya diye yazdılar. Yani min 2 memleketten. Deniz Bedreddin bütün dünyaga bilgili tatar muzikantı, jırşı, işməkər. Соңгы 5 yılda Estoniyada yaşap ijat итә. Kongressның birinci kurultayında birden bir şiit il artisti bularak çıkış yasagan kişi. O vakittagi hislerini oylagaç, bugünkü rezultatlarını karagaç, küp eşlengen, dürüst eşlengen, lakin de bir kübelde eşlerge var. Ben İstanbul'dan kildim. Bizden uyuşma İdil Ural uyuşması. Yaşar Baytak Türkiye'de yaşayışı milletişlerimizden küp selamlar alıp kildim de kurultayda birinci katnaşuwa. Uyuşmamızda faaliyetler sürdürebiz. Sabantuyları yapabız, Oraz aylarında bölge bulabız. Delegatlar dünyanın 35 ilinden, Rusiyanın 77 tübögünden zor işraşu bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 30 yıllığı bilen turu kildi. 3 yıllık tarihta birinci tapkır bütün dünya tatarlara tarihi vatanımızga jıyılgan. Dünya boylap sibilip yaşagan tatarlarını birleştiru Başkarma Komitetinin birinci jitekçisi Indus Tahirovga yüklene. Tatarlarını birleştiru jengilleştirgül. Ol elekte jengil tügül idi, bugün de jengil tügül. Lakin 30 yıl içinde şaktı uğuşlarga eriştik. Evet, bizim maksat ne? Dünyaga şaşılıp yaşaytılgan tatarlının hemmesi, her birisi özünün büyük milletinin vakil etip tanığı gerek. Mana şu tatarlar özlerinin nereye üstəxis etirge hem nindi maksatlarını birinci orunga koyarga teyişler. Elbette en birinci şirattan. Til, dinimiz. 30 yıl uzgan birinci 5 yılda tatarlarına barlау işi bara Kongressның iş formaları uyuşa federal һәм җирле органнар белән хезмәттәшлек юллары табыла. Соңрак дәүләт программалары барлыкка килә, Казанның югары уку йортларында татар балаларына квоталар булдырыла, төрле форумнар уза. 5 елга бер була торган шушындай очрашуларга да сораулар күп җыела. Съезддан съездга күчә торганнары да бар. Bütün dünya tatarları ularga тиеш телебезне саклау беренче. Хотелось бы, конечно, бу съездда җыр һәм биюдән тыш җитдирәк мәсьәләләр турында сөйләшәсе килә. Үземнең үч балам, мен аларга әдәби тел бирә алмадым, бик үкенәм аларга. Делегатлар 7 юнәлеш буенча бүленеп эшләде. Иң зурысы татарның төбәк тарихын һәм тарихи мәдәни мирасын өйрәнү мәсьәләләре буенча секция. Беренчедән төбәкчеләрне сонын алырга ничә. Аларның аркылы татарның сонын милләтнең белергә һәм татар авылларының күпме авыллар белергә. Икъбыя Татарстан белән Башкортстан. Ул иң вопрос куелган районнардыр. Дөреслекне чыгарыр өчен
бик кат эшләргә кирәк галимләргә. Татар халкының бу бийик Россия тарихында урыны нинди ул нәрсә без эшләргә тиеш бу урынны кирәкле рәвештә күрсәтергә, халыкка җиткерергә. Иң күп катнашучылар җыйган мәйдан милли мираска багышланган андагы татарларны милләтебезнең мәдәниятен барлау шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү мәсьәләсе борчый. Казандагы урамнарның берсенә Сөембикә исемен бирү, күренекле татар шәхесләренә һәйкәлләр кую, этнотуризм, татар ядкәрләрен таныту эшенә дә ныклап алыну кирәклеге әйтелде. 200-дән артык изге урын бар Идел буенда гына. Себердә 80 бар, Астрахань якларында 50-дән артык бар. Аларның теге исемнәре билгеләп булса да, урыннары бик билгеләп, аларны да билгеләргә кирәк, куярга кирәк. Халык җиргә вакытта карта карап бирергә тиеш. Корылтайдан корылтайга күтәрелгән һәм әлегә хәл ителмәгән мәсьәлә төбәкләргә имамнар җитмәй, бигрәк тә Ирак Көнчыгыш Себер өлкәләрендә. Татарстандагы дини куяртларыннан шәкертләрне инде практикага җибәрү бу төбәкләргә, бәлки алар шул практика вакытында да урнашып та калулары мөмкин. Милләттәшләребез үзәккә үткән җанга тигән проблемаларны шулай аерым мәйданчыкларда күтәрде. Съездда исә тел, милли мәгариф, катнаш никахлар мәсьәләсенә тукталдылар. Катгый нәтиҗә ясарлык, күңелгә салып куеп, уйланып йөрердәй фикерләр дә яңгырады. Менә ничә гасыр инде аларны ике сорау интектерә. Что делать һәм кто виноват? Аның беренчесенә урыс философы Василий Розанов җавап биреп калдырган. Җәй көне күпләп җиләк җыярга, варенье кайнатырга, кышын шул варенье белән чәй эчеп, тыныч кына өеңдә утырырга кирәк дигән ул. Җиләкне без күпләп җыябыз. Татарлар катнашкан социаль шәһәрләргә кирип карасагыз, анда гел җиләк. Әйтерсең безне бер нәрсә борчымый, сәясәткә безнең катнашыбыз юк. Ләкин бер закончалык бар шул. Син сәясәт белән шөгыльләнмәсәң дә, сәясәт барыбер үзе килеп синең белән шөгыльләнә башлый. Без нәрсә? Бүген нәрсә гөрләтеп татарча укыта торган татар мәктәпләре эшләрен җәйдекме? Күрсәтегез миңа шул районнан. Я булмаса татарча университет ачтыкмы? Юк бит. Рөстәм Нургалиевич әйткәндәй, сувенир халык булыр өчен генә тырышмыйбыз микән? Үткән эшкә салават дейт. Бүгенге көнне уйларга кирәк. Гел бит Татарстан башында торган белән, безгә Мәккә булган белән, безгә ватан булган белән калган 6 миллион татар бит. Аларда бит әзгенә селкенергә кирәк. Конгресс җир шарында көнгүрүче татарларны берләштерүче, барлык татарлар исеменнән сүз әйтә алучы улы мәҗлес буларак оеша. Минтимер Шәймиев бу тарихи карарның дөрес булуын әйтте. Хәзер инде актуаль мәсьәләләрне излекле рәвештә чишәр өчен тәҗрибә дә бар. Балалар белән шөгыльләнергә кирәк. Яшь буын белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки һәрбер кылган гамәлебез ул инде менә ничек аянып та сөйлибез бит инде. Телебезне, динебезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне саклауга һәм баетуга эшләргә тиеш. Болгарда тагын кайбер шартлар тудырсак, без анда ел сайын һәр төбәктән балаларны алып килеп, җәйге каникуллар вакытында бөтен шартларын тудырып, ул бит бер күрсәң балачакта башка кирип калса, ул дөресен әйткәндә яңадан гомер буе бездән дә матуррак иттереп башка трибуналардан сөйләячәк. 2018 елда республика президенты Конгресс алдында яңа бурыч куйды: татар халкы стратегиясын әзерләү һәм кабул итү. Ул 2020 елда милләт җыенында кабул ителде. Стратегияны гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан ярдәм күрсәтелә, программаларны финанслау арта. Президент кайсы гына илгә төбәккә барса да, эш сәфәрләрен анда яшәүче татарлар белән очрашудан башлый. Үтенечләрен тыңлый, җирле хакимияткә җиткерә, тормышка ашыру юлларын күрә. Глобализация чорында үзебезне ничек саклап калырга? Әлбәттә, менә мин нәрсә, без менә бунсы эшләнмәгән, тегесе эшләнмәгән. Беренче чиратта гаилә. Менә әгәр дә без татарлар булып, үзебез гаиләдә телебезне куллансак, ул беренчесе. Икенчесе без динебез. Менә дин, без бит дин әһелләрен ел сайын җыябыз. Безнең һәрбер мәчет ул барып намаз кына укый торган урын булырга тиеш түгел, ул шундый бер өйрәтү дингә генә түгел, бүтән гореф-гадәтләрне дә саклауга без бүтән чараларында кулланырга тиеш. Съезд тәмам, делегатлар фикерләрне туплап җир шарының төрле почмакларына таралды. Әйтелгәннәр сүздә генә калмыйча, эш гамәлләрдә чагылыш табарга тиеш. 30 ел эчендә ирешелгәннәрне ныгыту җирлекләрдәге һәр татарның эшчәнлегенә бәйле булачак.
Гүлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Құрылтай көрішіп сөйлешу, фикір алышу орны гына түгел. Монда келген һәр милләттәшебезнең үз язмышы. Алар белән аралашканда гаҗәеп тарихларны ишетергә була. Мансур Адамович съездда Польша делегаты буларак катнашты. Ул андагы Крушенянин дип аталган татар авылы язмышын бәян итте. 2000 елларда бу авылга битү куркынычы яный, әмма дистә ел эчендә татарлар җыелып, андагы тормышны гөрләтеп җибәрә алган. Крушенянинны этно-туризм үзәгенә үрелдерәләр. Бу урынны хәтта Бөек Британия принцы Чарльз да килеп күргән. Кызык кына хәл килеп чыга. Татарстанның үзендә акрынлап авыллар бетү проблемасы бусагада торган вакытта чит илдә татар авылын яшәтеп җибәрә алганнар. Аралаша торгач бу тарихның безнең республикада да дәвамы бар булып чыкты. Илгиз Шәкуров Польша белән баулыда охшаш тарих, әмма аермалы мөнәсәбәт турында. Мин татарча өйрәнәм. Гафу итегез, пожалуйста, на русском. Ул әлегә татарча өйрәнә генә. Мансур Адамович Бөтендөнья татар конгрессы корылтаенда Польша делегаты буларак катнашты. Съездда ул Польшадагы Крушеняны дип аталган татар авылын яңадан яшәтеп җибәрүләре хакында сөйләде. Очень славна татарская деревня. 20-нче гасыр башында бу авылда 100 йорт булган. 2000-нче елларда өчәү генә калды. Эш бетте, яшьләр шәһәргә китте. Бу вакытта минем дусларым Польша татарлары моның белән килешмичә авылны соклап калырга карар кылды. Бу эштә Польша татарлары шушы авылдагы борынгы мәчеткә таяна. Авылның битеп баруына карамастан, аны күрергә туристлар килә торган була. Татарлар шуннан файдалана да, туристларның саны артсын өчен шартлар булдыра башлый. Башта ашарга тәкъдим итәләр, аннары кунак йорты төзиләр. Потом мы еще в этом же месте научились, как делать сабантуй. Мы его импортировали из Татарстана. Кешеләрне тагын да күбрәк җәлеп итү өчен без анда сабантуй уздыра башладык. Кунакларны татар ашлары, костюмнары, мәдәнияты белән таныштырдык. Беренче сабантуенда 300 кеше катнашса, пандемиягә кадәр булган соңгысында 20 000 кеше килде. Менә ул Крушенянидагы сабантуя. Көрәш тә бар монда, атлар да, кылгага да менәләр. Хәзер монда бик зур татар мәдәни үзәге барлыкка килгән. Ул берничә гектарны били. Башта 40 квадрат метрлы булган кунак йорты 1000 квадрат метрлы. Бирегә Германия, Франциядән киләләр. Кунаклар арасында хәтта Бөек Британия принцы Чарльз да бар. Ул монда килеп татар пилмәне ашап киткән. В начале 2000-х 2000 елларда анда зур ихаталы йортны 50 000 сумга алып була иде. Хәзер 1 квадрат метр шул кадәр тора. Польша татарлары авылны үзләрендә генә үстерү белән тукталып калмый. Милләттәшләребезне ватаннарындагы салалар язмышы да борчый. Тәҗрибә уртаклашыр өчен 2018 елда алар Татарстанның Баулы районыннан делегацияны үзләренә чакыра. Именно шул каникулга илтәләр иде. Мин җәй буе шунда, кыш буе шунда каникулга яталар идем. Польшадан Баулыга күчәбез. Бу Гафуровларның кунак йорты. Безне монда аның хуҗасы Шамил әфәнде каршы алды. Теге чакта Польшага баручылар арасында ул да булган. Ярты сәгатьтән без монда күлчә салабыз. Шамил Гафуров бу бинаны лаеклы ялга чыккач сатып ала. 13 ел дәвамында ул да монда этно-туристлык үзәген үстерә. Кунак үзелгәне юк ди. Узган ел Татарстан президенты да кунакка килгән. Бирдә чын авыл мөхитенә чумасың. Ризыкны мичтә пешерәләр. Монда стеналары да кул белән сыланган, элеккегечә истә үзебезнең яшибез үзебез икенче этажда. Анда гел балчык белән, кызыл балчык белән сыланган, салам белән бутап, краскадыр нидер юганда. Тормыш шундый ул безнең. Менә стиль жизни дә урышча әйтмешли. Бездә туризм өлкәсендә уңышлы эшлим дисәң, үзеңә күп йөрергә кирәк ди Шамил Гафуров. Польшага яңа алымнар эзләп бара да. Андагы һәм бездәге шартлар аерыла ди ул. Әйтик, Польшада 10 гектар җире булган кеше инде фермер булып санала һәм аңа дәүләттән ярдәм каралган икән. Икенче аерма бу өлкәдә эшләүчеләрнең бер-берсен көндәш күрмәве. Алар безне 5-6 фермерга илттеләр. Бик ошады миңа алар. Шул взаимосвязьләр ошады. Бер-берсенә әйтәм бит, менә сиңа курган килә икән, алар илтә икенче кешегә. И шулай йөриләр. Польшада туризм өлкәсе авылны саклау һәм үстерү алымы буларак үз нәтиҗәсен биргән. Ни өчен бездә шулай түгел? Внимание җитмәй подведомственный организацияларга. Шул ук туризм. Ну бит туризм Казан белән генә бетмәй бит инде. Без бит инде бөтен үзебезнең Татарстан күрсәтергә тиеш. Без бит менә безнең Баулы иң беренче кыяз бездә чыга Татарстанда, аннан соң китә дальше. Шуны бит ике федеральный трасса бездә. М5 үтә и Казан Оренбург үтә. Внимание кирәк. Алар хут килеп карасалар, нитсәләр, менә бит ярдәм итәргә кирәк, да монда нитәргә селкетеп алырга кирәк дип. Шамил Гафуров Татарстанның хезмәт күрсәтү өлкәсендәге ат казанган хезмәткәре. Үз көче белән булса да бу кунак йортын алга табада үстерергә тели әле ул. Этник туризмның бер юнәлеше буларак. Тик әлегә бизнесны үстерү өчен бу йортка газ да кертә алмый, грантлар ала алмавын әйтә.
Менә быел грантка яздык тоже Ростуризмдан килгән инде, ул безнең Татарстан аша, аннан соң без Татарстанга яздык инде. Ни ответа, ни привета дигәндәй булмады. Хәзер ул Васильевка авылында да кунак йортлары төзи башлаган. Аларның һәрберсе авыл тормышы мөхитендә ясала. Шамил Гафуров бу урынны да туристлар ярата торган итәргә тели. Әлегә фақат үз көче белән. Польша татарлары тарихи ватаннан читтә булдырганны үзебездә булдыра алачакка ышана ул. Илгиз Шәкүров, Филүзә Хәмидуллина, Олег Мыльников, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Без Этна ауылдан Гади ауылга күчәбез, ә монда башка проблемалар. Республиканың көнбатышындагы 8 районда сөтне халыктан җыю халкы кисәк төшкән. Менә карагыз, Балтачта сөтне бүген халыктан 31 сумга җыйсалар, Буа, Апас, Кайбыш якларында 22-гә генә, 10 сум диярлек аерма. Бу зонада сөт бәясенең түбән булуына халык яздан бирле зарлана. Буада апрельдә узган аграр тармак белгечләре җыелышында сөтне 30 сумнан да кимгә алмаска дигән бурыч куелган иде. Тик күргәнебезчә, килешенгән бәяне озак тотмаганнар. Хәзер сөт җыю бәясенең шундый зур аермасын монополия каршы көрәш хезмәте тикшерәчәк. Ни өчен бер республикада соннар 10 сумга аерыла? Заводлар гаеплеме, сөт җыючылар хәйләкәрме? Рания Абдрахманова шушы теманы өйрәнде. Безнең инде торышага 4тә. Янтуган авылы халкы 4тә тора да шуннан көне буе аяк астында. Сыерын ашатып, сөтен савып, әзерләп, сөт җыючы килешкә өлгертергә кирәк. Авыл халкы өчен сөт төп акча чыганагы. Буа районында яшәүчеләрдә ул соңгы вакытта бер шу тудыра. Июльдән кискен кимегән. 30 сум иде, бу вакытта ярый иде. Июльнең ничәсендә тиштәле? 15-ннән тиште, 16-сыннан. Башта 26 булды, аннан 22-гә бәреп чирделәр. Сораштык та сезонный снижение диде. Һәрбер кешенең кредиты бар, чынычка ялгар өчен. Менә кредитыбыз бетте, без беребездә сыер асрамаячакбыз. Ә бит элек сыеры булган кеше акчалы кеше саналган. Хәзер менә самый печән сатып ала торган вакыт, иген сатып ала торган вакыт. Авыл халкының бит инде зарплатлар түбән, пенсиядә түбән белән чыгабыз. Шуның белән бераз сыер асрап көн күрмәкче булабыз инде. Ну, раньше у нас было 3 табуна в нашей деревне большой. В прошлом году уже был 1. А нынче мы пасем сами по себе. Күрше Кайбыш районында да тирлек саны кимүгә таба. Гайсиннар элек 3 сыер тоткан, хәзер 2. Җәй буе пешәнен, ашлыгын әзерлиләр, тик файдасы юк диләр. Нас устраивал была цена 30 рублей. Моңа кадәр литр 30 сум торганда без канәгать идек. Хәзер 20-гә калды. Әле тагын да кимрәк булачак диләр. Елыйсы килә торган бәя бит бу. Бу акча барыбер живой акча бит инде, сөт акчасы. Бер сыер тәүлегенә 30 литр сөт бирсен өчен аңа көненә бер тюк пешән, ул 100 сум тирәсе дип алыйк. Кимендә 12 килограмм тирлек азыгы, анысы 20 сумнан санаганда 240 сум, 100 литр су кирәк. Бер сыерга кимендә 400 сум китә дигән сүз. Әле бу ут, ягулык, ветеринария күзәтүе, витаминнар, дарулар, ясалмарлыкландыруны һәм кул хезмәтен санамаганда. Санап карасаң, сөт акчасы шул сыерны тәрбияләүгә кирип тә бетә дип була инде. Булай булса, кеше тирлекне авылда бетерә и все. Уже зоопаркка җырлар андасын сыер карарга. Буада да Кайбышта да сөт җыючы оешмалар төрле, әмма бәяләре бер, барысыныкы да соңгы арада төшкән. Быел көнгә 22 сумнан. 22 сумнан. Менә безгә ничек китереп бирәләр инде. Халыкка шулайлашып чыгабыз без. Бу төшү нәрсә белән аңлатыла инде бәя? Ну, сезонный жар вакыт. Сөт бозыла, куркыныч, объем зур. Татарстанның башка районнарында халыктан җыела торган сөт күләме җәен артмыймыни, әллә аларда сөт җылыда бозылмый булып чыгамы? Чөнки республиканың шушы зонадагы районнарыннан кала, башка якларда сөт бәясе андый зур суммага кимеми. Сөтнең литры 25 сумнан да ким булган 10 район бар, 8-е көнбатышта урнашкан. Республиканың 30 районында сөтнең 1 литрын 25-30 сумга җыялар. Ә 2 районда Балтач белән Арчада җыю хакы 30-дан да югары. Хәзер буалар балтачлылардан көнләшә. 31 сумнан бирәбез. Балтачтың Кили авылы Шәйхетдиновларның 6 сыеры бар. Һәммәсе көненә 25-30 литр сөт бирә. Без канәгать инде шул авыл җирендә бүтәнчә эш юк инде. Йосыповларның да 6 савым сыеры бар. Күбрәк тоткан сайын файдалырак диләр. Акламаса, без шундый өйләр салмасы ягыйме. Акласын өчен сыерны күбрәк тора кирәк. 1-2 генә сыердан акча керми. Балтач хуҗалыкларыннан сөтне 55 эшмәкәр җыя. Бу иң зур саннарның берсе. Бер авылга 5-әр кеше җыган урыннар бар. Чөнки аларда кеше бизнес буларак файдасын күрә. Менә Рәмзис Габделхаков, алар өчен сөт җыю гаилә бизнесы. Эшләргә кирәк. Эшләсәң, сөттән тора, сөтнең абыем булса, файдасы бар инде. Литрдан безгә 130 тиен кала инде. 130 тиенгә без йөрибез. Көндәшлек булгач, сөт җыючылар бәя белән уйный алмыйдылар район хакимиятендә. Аларга күрсәтмә бирелде инде. Менә 1 литр сөттән ул үзенә 1 сум 50 тиеннән артык сөт
бюджеттен акча алып калырга тиеш түгел. Без квартал сайын дигәндәй менә сөт җыючылары даими очрашып торабыз. Аларны менә шушы как раз 1 сум 50 тиенне соблюдать итәләрме, юкмы, аларны гел контрольдә тотабыз инде. Сөтне кабул итүгә соңгы бәяне заводлар куя. Алар күпмедән ала, сөт җыючы шул суммадан үзенә тиешлесен чигереп, калганын халыкка тарата. Менә Балтачлылар сөт тапшыра торган Оршава мин оешмасы. Эш заводлары бар. В среднем молоко закупаем 33 рубля. Сөтнең 1 килограммын уртача 33 сумнан алабыз. Бөтен республика белән эшлибез. Нигездә бу Орша һәм Балтач. Сыр җитештерү өчен сыйфатлы сөт кирәк булганга, без моның өчен аны әйбәт бәядән алырга әзер. Монда бик кызык математика килеп чыга. Балтачта 5-6 сыер тутучы, көн сайын 100 литр сөт тапшыручы гаилә аена 90 мең сум тирәсе акча эшли. Бу ада исә 60 мең генә. Бәя аермасында бер хуҗалык 30 мең сум акча югалта түгелме соң? Физика законы буенча бер җирдә югалса, икенче җирдә килеп чыга. Көнбатыш районнарда бу сумма кемнең кесәсендә каласың? Сөт җыючылар үзләре 1 сум 50 тиеннән артык алып калмавын әйтә. Бу безнең тоже шул 1,5-2 сум калса булган инде. Анда разница булмый инде эшләп. Димәк, Балтачтан айырма юк. Бу очракта сөт заводы бик аз бәядән ала булып чыгамы? Әллә сөт ташучылар товарны кулдан кулга күчереп, һәммәсе дә акча эшлиме? Әллә үзләрендә күбрәк кала торган сумманы әйтеп кенә бетермиләрме? Татарстанның 8 районында бер ай эчендә сөт сатып алу бәяләре 2 сумнан 8 сумга кадәр кимеде. Шушы исәптән министрлык һәм антимонополия хезмәте бәяләрне киметмәскә юнәтелгән уртак эш алып баралар һәм барлык мөмкин булган чараларында күрәләр. Район идарәләрендә бәя төшүне үзләренчә аңлаталар. Сыерлар төрле булуы да, кеше төрлечә сыерга относиться итүе дә, ашатуы да влияет инде. Но шулай туры килде, су өстәүләр дә бар инде, аны теге күзиме булмаганнарга. Шулай туры килде, то что сөт бик качественный булмады населениеләр. Чит илдән керә дип әйтәләр инде, кайбер шундый фикерләр бар инде, шуның өчен шул сәбәпле сөт бәясе төште дип әйтәләр. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгында әйтүләренчә, элекке елларда бәяләр мондый зур айырма белән бер кайчан уйнамаган. Димәк, хәзер Татарстанның көнбатыш районнарында Апас, Буа, Кайбыш, Тәтеш, Шүпрәле, Камы тамагы, Яшелүзән, Югарыслан районнарында сөт бәясе вәзгыяте республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының аерым күзәтүендә. Әлеге җирлекләрдә сөт ташучылар үз эшчәнлеген законлы алып барамы юкмы? Моны хәзер федераль монополиягә каршы көрәш хезмәте дә тикшерәчәк. Рания Абдрахманова, Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Адымнарда кодак вакыты җитте. Атнаның кызык һәм гыйбрәтле хәлләре турында Данил Сафаров. Исәнмесез. Бу атнаны Углегорск мэры халык белән очрашты. Бер хатын аварияле торак мәсьәләсен бик озак хәл итә алмый йөргән. Дәлил буларак, күгәрек капланган, плесень булаенда аңламаганнар өчен аяк киеме алып килгән. Тотты да шуны мэрга ташлады. Посмотрите, что у меня дома творится. Посмотрите, что у меня творится дома. Вот это вот что? Шая хатынны шундук полиция тоткарлый. Әмма икенче көнне аны вице-премьер Трутнев яклап чыга. Хатынны полициягә тапшыру урынына аның проблемасын хәл итәргә иде ди ул. Ботинка сәясәттә еш кына соңгы аргумент буларак файдаланыла. Хрущев Берләшкән Милләтләр оешмасында ботинка белән өстәлгә сугып Кузькины мать күрсәткән иде. ООН дигәннәренең мондыйны күргәне булмагандыр. А ты не знаешь, что там ООН про бульдурас решил? Кто он? Джордж Буш чыгышы вакытында аның өстенә үк ботинка җиффәрделәр. Дөрес, Буш бик шәп итеп качып калданнан. Әйтерсең, гомере буе тренировка узган. Кыскасы, тарихи аяк киемнәре исемлегенә тагын берсен язып куябыз. Күгәрек каплаган Углегорск ботинкасын. ЦИОМ оешмасы вакыт-вакыт сораштыру оештырып, халыкның фикер кылларын тартып карый. Бу юлы килеп чыккан нәтиҗәләр күп матбугат чараларын шаккатырды. 3 кешенең берсе Кояш җир тирәле әйләнә дип саный икән. Ә бит 1600 кешедән сораганнар. Бер карасаң, аптырар нәрсә дә юк инде. Ни өчен әле адәм баласы китапта язган нәрсәгә ышанырга тиеш? Үзе космоска менеп күрмәгән бит ул аны. Иртән бакчага чыга, Кояш бу якта. Көне буе иелеп чүп утый, кич белән караса Кояш инде бу якта. Димәк, Кояш җир тирәле әйләнә булып чыга бит инде. Менә шулай, кеше үзе күргән нәрсәгә генә ышана ул, һәм үзе ышанырга теләгән нәрсәгә. Җир Кояш тирәсендә әйләнә. Нәрсә? Тагын ышаныйм. Без аннан чынлап та егылып төшәр идек.
Нововоронеж шәһәрендә быел җәй Аленка дигән һәйкәл ачылган. Моңа ник игътибар иттең дисезме? Чөнки бу инде икенче Аленка. Ә беренчесе турында кадакта элегрәк сөйләгән идек. Ул күптән интернет мемга әйләнергә өлгерде. Кайтып киләсең караңгыда, әйтик, клубтан, ә каршыңа менә шушындый Аленка килеп чыга. Гомер кызлар узатмас булырсың. Молодцылар нововоронежлылар, алыштыргансыз апаны. Менә бу Аленка, Аленка дисәң дә Аленка. Biz тапшыруны Татар конгрессы съездыннан башлаган идек. Анда президент авызыннан яңгыраган фикерләрнең берсе туган телне һәм гореф-гадәтләрен саклауда сәләт мөмкинлекләреннән күбрәк файдалану. Без аның проектларын тагын да җәелдерергә, анда балаларны башка төбәкләрдән дә җәлеп итәргә җыенабыз, диде Рөстәм Миннеханов. Бер яктан карасан, сәләт тә конгрессның яшьтәше, киләсе елга оешуына 30 ел булачак. Сәләт балаларны татарча тел мөхитендә тәрбияләүче уникаль урыннарның берсе. Монда ялны нәкъ балалар яратканча заманча итеп оештыралар. Бер авыз сүз татарча белмәгән малай кызларның монда ипи-тузлык аралаша башлауына ничек ирешәләр? Илдар Сафиуллин репортажы. Бу чатырларда вакыт бизмәне сәгатьләр белән исәпләнмәй. Монда яшьлек хакимлек итә. Бары балалар гына алышынып тора. 29 ел буе шулай. Сирпу дөнья бакчасына һәм тартылы күккә, меңләп нурны бергә үргән хакыйкатькә. Рифкат Галимов та башта монда ялга йөргән, хәзер әйдәман булыр эшләй. Иң мөһиме нәрсә дигәндә җаваплылыкны атый. Үзеңне тотышта да, сөйләмдә дә үрнәк булырга кирәк. Гомумән татарча яшәргә тырышам, чөнки сәләт мөхитендә татар теле ул төп тел. Һәм инде бу тәҗрибә буыннан буынга күчеп килә. Телгә игътибар зур монда. Менә һәр игълан шулай 3 телдә татарча, русча һәм инглиз язып куелган. Шушы гади генә күренеш балаларда кызыксыну ята диләр. Бер күрер, исендә калдырмас, бәлки икенче күрер, ниндидер ж, бу нәрсә әйдәманга килеп сорады. Ж ул татар телендә койрыклы икән. Ж, һәм менә шул рәвешле ул татар телен өйрәнә. Бу сизеләме балаларда? Әлбәттә сизелә. Бу җырларда сизелә. Бу безнең сизелә менә шундый язмаларда. Алар инде әйтеге вата җимерә булса да иҗат ит. Это твари. Рөстәм Миннеханов узган атнада сәләткә килгәч, нәкъ менә милли хәзинәләрне саклау төп максатларының берсе булуын әйткән иде. Гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне сакларга һәм сезгә, яшьләргә киләчәктә бу безнең милләтнең булган көчен киләчәккә дә алып барырга. Сәләттә төп низамәтләрнең берсе ул татар теле һава, рус теле су, инглиз теле икмәк. Бирдә бары тик татар телен генә өйрәнү дигән бурыч куелмый. Шулай да башка телләр белән бер рәттән үзебезнең туган телне һәм гореф-гадәтләрне белү төп бурычларның берсе. Бирдә ирекле, кызыклы һәм иң мөһиме яшьләрчә мөхит. Шуңа күрә бирдәге балалар төрле уен, көлке һәм җыр бию ярдәмендә туган телне өйрәнеп, камилләштергәннәрен хәтта үзләре дә сизмичә калалар. Bizning tilimlarga da urib yirtirga tirisham. Менә бу күренештә балаларга тел, гореф-гадәтләрне сеңдерүнең бер кызыклы алымы дияргә була. Гөлназ Гатина сәлкешләрне узын тылымы белән җәлеп итә. Башка милләт балаларын да татар теленә өйрәтә ул. Мәсәлән, бар иде минем былтыр Удмуртиядән килгән бер кыз, ул бөтенләй бер нәрсә аңламый. Һәм инде ул кайтты менә быел яңадан. Хәзер ул иң базовый дип әйткәндә русча төп сүзләр, нигезләрен белә татар теленең. Мәктәптә правилар, монда мин дуслар белән сөйләшәм. Альбина Трушик Казаннан рус кызы 4 ел элек монда килгәндә бер сүздә татарча белмәгән, хәзер сөйләшә. Альбина, менә аңлавымча рус кызы шулай бит? Әйе. Шатлык нәрсә дигәнне аңлата русча? Радость. Тагын инде татарча сүзләр беләсез? Бәхет, дуслык, мәхәббәт, сәләт. Хәзерге вакытта сәләттәге биләр форумына Россиянең 32 төбәгеннән 1000-гә якын бала җыелган. Әлеге форум ел әйләнәсе эшли башларга мөмкин. Президент шундый бурыч куйды. Бу юнәлештә күп телдә белем бирүче адымнар мәктәпләре белән бергә эшләячәкләр. Безнең 4 комплекста сәләт класслары бар, ачылды. Һәм бу елны без тагын да ул санны артырырга дигән бурыч алдык үзебезгә, чөнки яңа комплексларда ачылды. Быел Кырымда да сәләт лагере ачылды. Ул балаларга диңгез буенда ял итеп тел өйрәнү, талантларын ачыклау мөмкинлеге бирә торган уникаль урын булачак. Беренче сменда гына Татарстаннан 150 Кырымның милли мәктәпләреннән 40 сәләтле бала ял итте. Аларның ял шартлары белән Рөстәм Миннеханов шәхсән барып танышкан иде. Монда телләр лабораториясе эшли, тарихны өйрәнәләр. Нравится вам? Хорошо. Это откуда? Полезно. Позамалая, да? Вот видите, дружите вот. Киләсе елга сәләт оешуга 30 ел була. Шул вакыт эчендә бирдә 180 меңгә якын бала ял иткән. Төрле елларда сәләттә һәр яклап чыныгып үскән яшьләр бүген инде үзләре җаваплы урыннарда эшли. Сәләт алымнарында алмашка яшьләрнең яңа буынын тәрбиялиләр. Изге шишмә буенда, аңладыгызмы? Әйдәгез, бергәләп.
Студиялерден Илдар Сафиуллин, Алмаз Диетинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгінгі адымлар тәмам, біз сіздің бірән эфирда бір отнадан ұшырашырбыз, исән сау болыңыз.